Молодежный интернет-ресурс «Мой портал». Смотри, читай, слушай. Будь в сети. Исәнмез, кадерле дуслар. Исәнмесез, дуслар! Әттияни рәхмәт, безне сөйгән өчен. Сезнең мәхәббәтегез бар идек минем көчем. Мин сезне онытмам, мин сезне калдырмам. Вәгъдә бирәм сезгә, ни булса да ташламам. Әттияни рәхмәт, безне сөйгән өчен. Сезнең мәхәббәтегез бар идек минем көчем. Мин сезне онытмам, мин сезне калдырмам. Вәгъдә бирәм сезгә, ни булса да ташламам. Тормыш берәү генә рәхмәт дип психоман яшә. Яратсаклар кадерле кемнәр үстерде янәшә. Кемнәр җылылык бирде, кемнәр сине ташламады. Үз кочагында тотып дошманнардан саклады. Гомер буе уйларында, гомер буе йөрәкләрендә мәңге сезгә рәхмәт. Кадерле әти-әни, баланың саф күңеленә кертегез мәхәббәт. Җиңелмәдегез киртәләргә, шуның өчен зур рәхмәт. Исәнме кадерле әни, хәлләр ничек яхшы? Аңлый мин еракта, озын еллар арада. Тормыш бүләк итен, көч мине гел һаман бирден. Сөеп яратып үстерден, авырлыклардан сакладың. Ай мин әкрен үсәм, күп үзгәрешләр керә. Әти-әнине саклыйм, алар бар байгыны сизә. Сезгә таба карата, сөю хисләр югалтмам. Беркем дә аларны алмас, мин сезне нык яратам. Әти-әни рәхмәт, безне сөйгән өчен. Сезнең мәхәббәтегез бар идек минем көчем. Мин сезне онытмам, мин сезне калдырмам. Вәгъдә бирәм сезгә, ни булса да ташламам. Әти-әни рәхмәт, безне сөйгән өчен. Сезнең мәхәббәтегез бар идек минем көчем. Мин сезне онытмам, мин сезне калдырмам. Вәгъдә бирәм сезгә, ни булса да ташламам. Талашулар булансы, карашлар туры килми. Ләкин белегез аңлагыз, бу бары тик сизелми. Әти-әнигә хөрмәт, бу инде мәңгелеккә. Минем шиксез мәхәббәт булыр сезгә истәлеккә. Тазалык ташламасын, фәрештәләр сакласын. Жылы йөрәкләрегез сикереп мәңге типсен. Шиксез сезгә рәхмәтем, бары сүзләр булышмас. Беркем дә Ходадан башка миннән сезне урламас. Әтишемне дә рәхмәт, шилегетне үстердең. Миңа күрсәтен дөресен, белемне яхшы бирдең. Куркуны миннән алдың, батыр хәзер күңелемдә. Курын үшә көчле, син мәңге йөрәгемдә. Кадерләгез әти-әнине, алар сезне үстерде. Сөю кочагында тотып өзелеп сезне яратты. Изге сүзләрегез минем гел йөрәгемдә. Аларны бер дә онытмам, мин сезне нык яратам. Әти-әни рәхмәт, безне сөйгән өчен. Сезнең мәхәббәтегез бар идек минем көчем. Мин сезне онытмам, мин сезне калдырмам. Вәгъдә бирәм сезгә, ни булса да ташламам. Әти-әни рәхмәт, безне сөйгән өчен. Сезнең мәхәббәтегез бар идек минем көчем. Мин сезне онытмам, мин сезне калдырмам. Вәгъдә бирәм сезгә, ни булса да ташламам. Ни булса да ташламам. Мой портал в социальных сетях. ВКонтакте, Facebook, Instagram. Подписывайся, будь в сети.